Так. Менә хатын-кызлар ир-атны гына, мужикны гына обижать итмәйләр, кортлар да мужикны обижать итәләр. Менә бунсы ата корт, менә ата корт, менә аны кертмәйләр. Менә күрәсезме, хатын-кызлар? Сез нинди живодер. Менә алар аны ашка үтерәләр, менә. Менә йөри, кертмәйләр. Айе, иратлар хатын-кызга ышанмагыз. Менә шундый көнгә кала күрмәгез берүк. Менә ашка үтерәләр, кирәге калмагач. Җәй көне аталарга кирәк булгач, авызына алып килеп ашаталар менә шуны. Хәзер расплат юк, кирәге калмады, чыгарып ыргыттылар менә карагыз аны. Төртүп чыгаралар менә. Хатын-кыз шундый халык ул. Менә йөри мискин. Бу аш хәлсезләнеп менә монда төшеп үлә ул, ашка үлә. Ашка үтерәләр. Бу корт өч төрле була, ата корт була, булса рабочий корт. Бу женский шутларна. И ана корт була, ул умартада берәү генә була. Менә шунда йөриләр алар. Ашка интегеп. И төнне хәзер суык, шунда җиргә төшеп, шунда катып, ашка үләләр. Менә ана сүрәп йөртә менә. Ата кортны менә сүрәп йөртәләр. Күрәсезме, кертмәйче ничек талайлар. Менә, карагыз. Ана, җыгылып төште, ашка үтерәләр. Женский род менә шундый, Ходай Тәгалә шундый живодер иттереп яраткан инде аларны. Так что матур түтәйләр, ачуланмагыз. Мин уйлап чыгарган әйбер түгел бу, Ходай Тәгалә шулай эшләгән. Һәрберсенә дә хәс булган кортларын дигәндә теге. Ай, бу Данил Шәгәннең умартасы. Менә һәр умартасына хәдип сугып чыга. Мин мизәлегә кайтып китәм, хәдип суга да балын алып сата. Шәгән шундый.